баса, шундый ук җиңеләйтә. Сез, мисал өчен, килгән җомга намазына ниятегез булган килергә һәм килүчеләргә Аллаһ Тәгалә сезгә юлларын ачкан, нинди генә киртәләр булмасын да. Ураза тотарга ният кылгансыз икән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, Аның ризалыгы өчен бик мөһим тоту. Бу вакытта Аллаһ Тәгалә бу юлны җиңеләйтә һәм менә инде без бүген 21 нче көнне уразаны тотабыз. Һәм кем ураза тотса, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә, көннән-көн ураза тоту җиңеләя бара. Һәм кеше сизә, аңарга тагын да гыйбадәтләр кыласы килә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Чөнки күпме генә гыйбадәт кылса да, Аллаһ Тәгалә ризалыгы аңарга көч бирә, аңарга ныклык бирә һәм аның күңеленә иман нурлары бирә һәм ул кешенең тагын да күбрәк Аллаһ Тәгалә өчен гыйбадәтләр кыласы килә. Ә кемдер бу вакытта ук бүтән эшләр белән мәшгуль, бәлки намазга килергә җыенгандыр, нияте бик каты булмагандыр, һәм Аллаһ Тәгалә аңа җиңеләйтмәгән ул юлны, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә аңа дөньяви эшләр белән шөгыльләнүне һәм аңарга дөньяви эшләрне чәчеп бирә, бетмәслек рәвештә, әгәр дә аның нияте шундыйрак булса. Һәм гомумән, бу дөньяда без күрәбез, иманлы кешеләр дә яши, бер дигән имансыз кешеләр дә яшәргә мөмкин, начаррак түгел, шундый ук рәвештә яшәргә мөмкин. Ни, ни өчен дип санасак, Аллаһ Тәгалә гадел зат булып торып, бу дөнья безгә бирелгән сынау өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә биргән бүләк итеп менә бу айның дәрәҗәсе Аллаһ Тәгалә иңдергән китап. Вәзаликәл китабу ла райба фих, һудән лил муттакин. Аллаһ Тәгалә безгә иңдергән китап бөтен кешеләргә, безгә генә дип инде ул бөтен дөньядагы бөтен һәр кешегә иңдерелгән китап. Һәм анда Аллаһ Тәгалә аңлата киртәләрне туры юл, туры юлның Чикләрен аңлата, киртәләр, Аллаһ та киртәләрне билгели. Бу китапта, Коръән китабында һәм аның гомуми кыйммәтлеге дә, дәрәҗәсе дә шунда. Әгәр дә шул киртәләрне үтәп барып яшәсәк, без Аллаһтан ризалыгында яшәбез. Киртәләрдән чыксак, Аллаһтан ризалыгында яшәмибез. Һәм бу киртәләрне без үзебез куябыз. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда тыймый кешегә киртәләрдән чыгып чыгуны. Аллаһ Тәгалә фәкать безгә киртәләрне билгели, аңлата, күрсәтә һәм катгый рәвештә әйтә, шул юлдан барсагыз, шул киртәләрдән чыкмасагыз, Мин сездән разый булам. Ләкин Аллаһ Тәгалә тыймый. Кеше яшәргә мөмкин. Бу киртәләр буенча туры килмичә дә яшәргә мөмкин. Аны мисал өчен китерергә була, сез хәтта тиздән күргәнегез бар, кемдер бәлки безне дә шуңа укыды, ул инде гөнаһ түгел. Чөнки көчле мөселман хәерлерәк. Зәгыйфенә караганда, ул лыжадан таудан шуганда, шушы инде ярышлар барганда, анда куялар флаглар ике яктан. Шуларны, шул флагларны берничә, аларны урап үтмичә, кеше аска кадәр төшеп җитә икән, аны нәрсә көтә? Аны анда көтә инде, ул уңышка ирешкән була, әгәр дә чикләрдән чыкмаса. Уңышка ирешкән һәм вакытына карап, аңарга нинди урын, үзенә күрә әҗер-саваплар бирелә, дөньяви, дөньяви вознаграждение бирелә ул кешегә. Һәм аны кешеләр мактыйлар, ул инде зур дәрәҗәле кеше була. Әгәр дә шул вакытта без күрәбез, кайсы аның бу чикләргә сыймый, чикләрдән чыкмыйча, сыймыйча чыгып китә. Һәм аның инде анда аска төшкәч вакытының мәгънәсе юк. Ул тиз төшсә дә, чөнки ул киртәдән чыккан кеше, аның инде аңарга бер дә инде баллар куелмый, урын куелмый, ул инде ялгышкан кеше санала, ялгышкан. Һәм күбрәк Шулай ялгышса, аңарга дисквалификация була гомерлеккә, аны чакырдылар бүтән ярышларга, чөнки бу да әгәр дә төп дә әгәр дә кеше киртәләрне танымаса, алар инде алар бармы юкмы инде ничек тә ярдәмчесе икән, Аллаһ Тәгалә кулын болгый, һәм инде ул кешенең урыны мәңгелек җәһәннәмдә була. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләне танымый, киртәне танымый. Һәм бу киртәләргә килгәндә, менә бу Рамазан аенда безнең киртәләр арта, вакытлыча. Алар, аларны, аларны саклап, алар, аларга сыйган өчен кешеләр, киртәне тоткан өчен, аларның әҗере дә чиксез. Туры инде ул хәдистә килә. Калган гамәлләре өчен, изге гамәлләре өчен Аллаһ Тәгалә моннан 700 гә табарак тора. Ә үзенең инде әҗер-саваплары ул тәэмин үзендә. Һәм инде үзендә дигәне, аны икенче аятта аңлата, сабырлар, сабырлыкларның, сабырлыкның әҗере чиксез була Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Шуңа күрә бу айда киртәләр арта, Сынаулар вакытыннан арта. Калган вакытта хәрам әйберләр белән тыелган булса киртәләр белән, бу вакытта безнең вакытлыча тыела хәләл әйберләр дә. Иртәнге таң вакытына кичке кояш баега кадәр кыскача әйткәндә инде, якынлык кылу һәм ашау эчү тыелган төп киртәләре шул, ләкин алар бик кыен, чөнки бу безнең бүтән вакытта хәләл әйберләр. Һәм бу айда безнең сынаулар арткач, әҗер дә арта. Һәм инде Тагын да безнең бар өстәмә сынаулар да. Аларга да игътибар итсәк, безнең әҗеребез тагын да артачак. Алар инде безнең бу айда бар фитр садакасы, фидия садакасы. Алар турында кыскача әйтеп үтәргә кирәк, чөнки аларның кайсы гына кеше дөрес аңламаска мөмкин. Уразаны кеше булдыра алса тотырга тиеш. Булдыра алмады дигәндә, ул кыен дигән хәл түгел, бу инде ниндидер, яисә кеше картайган, шундый картлык хәлдә ул йөри-йөри йөри дип әйтергә кирәк, селкенеп, мәчеткә дә килә алмый. Һәм инде аның ашамыйча торса, аның үлеме якыная. Үзеңне үзең үлемгә дучар итмәгез Коръәндә, шуңа күрә бу хөкем белән ул инде тотмаска мөмкин, чөнки аның Рамазан аенда ураза тотса, ахыры якыная. Һәм шул чираттан Чирле кешедә, әгәр дә чире көчәя икән, ураза тотарга тиеш түгел. Әгәр дә чире көчәя, яисә чирдән курка, курка икән, ә нинди рәвештә икәнен кеше үзе белә, Аллаһ та белә. Шуңа күрә монда инде врачлар да ярдәм итә алмыйлар. Кеше үзен сизә икән, аның ураза тотканнан соң ахыры якыная икән, ул вакытта гомерен саклап калу нияте белән ул инде ураза тотмый. Һәм бу вакытта тота алмаган вакытта гына, тотып карап тота алмаган вакытта гына Аллаһ Тәгалә тарафыннан Мөмкинчелек бирелгән фидия түләп котылырга, ураза тотуның тотмавыннан котылырга. Ләкин кайсы кеше аңлый, андый сайлау бирелгән дип, я ул ураза тота, яисә фидия түли дип. Андый сайлау, әлбәттә, юк. Кушылган ураза тотарга, уразаны тотып карап тота алмаганда гына, бер көн тотмаган уразасына инде ул түли, түли дип ашата бер ярлыны көне буе. Менә бу фидия дип атала, аның соңгысы безгә күрсәтелгән, намаз вакытында карарсыз. Ә инде иң яхшысы, әгәр дә вакытлыча чирләгән кеше булса, ул фидия түгел, ул инде кире тотып бетерсә, яхшырак була. Бүтән көннәрдә терелгәннән соң, Рамазан аеннан соң, буның дәрәҗәсе күпкә зуррак, фидия түләп котылган караганда. Фитыр садака, фидия садакасын хәзер дә бирергә була. Фитыр садакасының алдан бирсәң, гөнаһы юк, ләкин аның төп вакыты иң соңгы көндә азан гает намазына кадәр. Аның мәгънәсе, менә бу безнең ураза тотканда киткән кимчелекләрне каплау хәдистә килә. Инде артык сүзләр сөйләсәк, Рамазан аенда шуларны каплар өчен, җитешмәгән юлларны каплар өчен һәм инде икенче максаты, ярлы кешенең гает намазында, гает бәйрәмендә өстәлендә буш булмасын өчен. Фитыр садакасы бирелә мохтаҗ кешеләргә. Аның нисабы язылган, намаз вакытындагы нисаб дигән сүз. Әгәр дә куллана торган әйберләрдән тыш, шуның хәтле артык акчасы бар икән, мендәр астына яшереп куйган, ул инде менә бу нисабтан арткан икән, ул кешегә ваҗиб була. Фитыр садакасы түләү. Һәм фитыр садакасын иң яхшысы кешегә бирү. Кайсы кеше уйлый, менә без мәчеткә китердек, кеше уйлый, мәчеткә бик зур файда китердем дип. Зарары да юк, әлбәттә, ул безнең вазифа. Ләкин мәчеткә аның бер тиен файдасы юк, чөнки фитыр садакасын без мәчеткә куллана алмыйбыз. Аны без тапшырырга тиеш турыдан-туры, сез китергән акчаны, фитыр садакасын коробканы алып, мохтаҗларга илтеп бирергә тиеш. Табып мохтаҗларны аларга бирергә тиеш. Шуңа үзегез бирсәгез, күпкә хәерлерәк. Савабы күпкә артарак, чөнки бер савап садака, икенче савап эзләгән өчен, кешеләрнең хәлләрен белгән өчен. Һәм инде гомумән садака, зәкятны түләү иң яхшысы туганнарга, әти-әнидән, балалардан кала, әби, әбиләрдән кала, якын туганнар, эне, энекәшләргә, сеңелкәшләргә һәм инде апа, абыйларга, Һәм инде тетя-дядялар, шундыйларга без бирсәк, иң хәерлесе. Чөнки алар белән безгә бергә яшиләр, безнең кыен-тормышларыбызны бәлки кичерәләр, безгә ярдәм итәләр. Материал булмаса, мораль яктан да ярдәм итеп торалар. Шуңа күрә аларга иң беренче рәттә бирсәк сәдакаларны, мохтаҗлар булса алар, иң яхшысы шул була. Һәм инде безнең өстәмә гамәл, өстәмә дип инде зәкят түләргә була Рамазан аеннан кала да, ләкин Рамазан аенда иң хәерле вакыты. Зәкят турында инде аерым анда укырга кирәк китапларны. Кемнең шулай ук артык малы, менә туплана торган әйберләрдән артып китә икән, һәм ул 750 меңнән арткан икән ул акча, тик ята торган акча дип әйтергә кирәк инде. Кыскача әйткәндә, бу тулы мәгънәсе түгел, кыскача кызыксынган кеше килеп сорар намаздан соң. Ул түләргә тиеш була инде 2,5 процентын бөтен малыннан, бөтен артык малыннан. Һәм инде өстәмә гамәлләр безнең ул ифтар мәҗлесләре үткәргәндә үткәрергә була, чөнки хәдистә килә, кем дә кем үзе урын тотты, үзе урын тотты, һәм инде бүтән урын тоткан кешеләрне ашата, ул ашаткан кешеләрнең урынының савабы да аңарга күчә, ә кемгә кемне ашата, аның савабы кимеми. Шуңа күрә бу шулай ук дополнительный җыелырга мөмкинчелек бирә әҗер савапларны. Ифтарлар үткәрергә әле вакыт калды, 9 көн бар. Шуңа күрә аңарга да игътибар итәргә кирәк. Һәм инде безнең тагын өстәмә гамәл булган кем теләгән булса инде, хәзер инде соң инде. Киләсе елга ният кылырга була, гомрә. дә үткәрсә, Рамазан аен, аның савабы хаҗ савабы хәтле була. Савабы хаҗдан узсын, ләкин савабы хаҗ савабы хәтле була. Шундый гамәлләрнең без иң төп гамәлләрнең берсе Коръән уку. Менә һәр мәчеттә безнең Коръән хатым чыгу бар. Анда әҗер саваплары инде бик күп була. Чөнки без Аллаһның китабына хөрмәт йөзеннән аны ай буена укыйбыз. Аның турында уйланабыз, тормышта кулланабыз. Һәм инде безнең әйтергә кирәк, шундый онытылган бар сөннәт, ул инде игътикаф, мәчеттә тору, Аллаһның ризалыгы өчен соңгы ун көнендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек үзен Рамазан аенда тоткан, нинди рәвештә үткәргән, соңгы ун көнне үткәргән мәчеттә. Игътикаф, ул инде мәчеттә булу чыкмыйча. Бу шулай гыйбадәтләрнең бик сөннәтләрнең зурларыннан берсе һәм ул онытылган сөннәт соңгы вакытта бик сирәк кулланыла. Чөнки дөньяви безнең тормыш бик каты тарта. Һәм инде бу аерым бер зур дәрәҗәле кич бар Рамазан аенда. Ул инде Кадер кичәсе ул турыда әйтмичә китеп булмый. Һәм бу бу кичнең зурлыгы турында Коръән аятлары ул инде Алла китерелгән, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Бу кичтә иңдерелгән Ләүхел Мөхфуздан дөнья күгенә Коръән, Аллаһтан иң зур бүләге кешеләр өчен. Алар аны ачып биргәннәр һәм инде төрле юлларда йөргәннәр, үзләренә күп зарар, золым кылганнар һәм аларга ярдәм йөзеннән Аллаһ Тәгалә иңдергән Коръән Кәрим китабы. Һәм икенче Туфан сүрәсендә килә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Хәмим вәл-китабил мубин. Инна анзалнаху фи ләйләтин мубаракah. Инна кунна мунзирин. Алда сөйләгәннәргә раслап, Аллаһ дәвам итә. Коръән Кәрим китабы белән, ачык китап белән, нәрсә шул ук рәвештә аңлата, шушы кайчан иңдерелде бу китап, бәрәкәтле кичтә. Һәм без дөреслектә кисәтүчеләр ди. Чөнки бу китап иңдерелгән кешеләргә ярдәм өчен, кисәтү рәвешендә, кайсы рәвештә ирешсә, ул Аллаһтан ризалыгына ирешә, кайсы рәвештә ирешсә, Аллаһтанның ачуына ирешә. Һәм бу кичәнең дәрәҗәсе без аңлыйбыз, бу кичтә иңдерелгән Коръән һәм бу бәрәкәтле кичә. Һәм инде кайсы айда икән ул кичәне шулай Коръәндә килә, Шәһру Рамазан алләзи унзилә фихил Коръән. Бакара сүрәсендә 135 аятыннан без күрәбез. Бу кичә бәрәкәтле һәм Кадер кичәсе. Рамазан аенда, ә түбән көне фикер итү, түбән көннәр турында хәдисләрдә, бөтен хәдисләрне бергә җыеп, фикер йөртсә, килеп чыга, ул инде Рамазан аеның соңгы ун көнендә так санлы көн, так санлы кичләр, төннәр. Бу бүген мисал өчен кичә 21 нче кичәсе. Һәм инде булачагы 23 нче, 25 нче, 27 нче һәм 29 нчы. Барысы тиеш. Ә тагын да түбәнрәк информация инде ул ансы кешегә мәгълүм түгел ул мәгълүматлар. Барысы кылырга була, ләкин түбәне билгеле түгел. Һәм без ничек эзләргә тиеш? Иң яхшысы, алда әйткәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу кичәдән ничек эзләгән, шул рәвештә эзләргә, соңгы ун көнне, соңгы ун төнне, көн, ун көнне мәчеттә үткәрә, төннәрне мәчеттә үткәрә, инде кем булдыра алмый, ким дигәндә соңгы ун төнне гыйбадәттә үткәрсә, ул инде очратмый калмас Аллаһ рәхмәте белән Кадер кичәсен. Бу иң яхшы ысул Кадер кичәсен эзләү. Һәм инде калдырырга була төннәрен тәравих намазыннан соң мәчеттә үткәреп була иртәнге таң вакытына кадәр. Чөнки иртәнге сәхәр вакытыннан соң инде кич бетә, башына көн. Һәм инде бу кичәнең бәрәкәтлеге турында ул шул ук Кадер сүрәсендә килә. Ул инде мең айлык, мең айга кадәр, мең айга таба гына хәерлерәк бүтән вакытка караганда. Шуңа күрә, әгәр дә без гыйбадәт кылсак, мисал өчен, тәравих намазын шулай укыйбыз бит инде. Шул вакытка туры килә, төнендә. Һәм ул аның болай да җәмәгать белән укыса, кеше мәчеттә 27 тапкыр савабы арта һәм тагын Артачак инде мең айга тапкыр тапкырласагыз, шуның хәтле тагын арткан савап. Шуңа күрә савабы бик күп була, тәравих намазында мәчеттә кеше укыса. Һәм инде башка гыйбадәтләрнең дә кыйммәтлеге, дәрәҗәсе тагын да шул хәтле арта. Алда әйткәнчә, мең, мең айга кадәр күбрәк хәерлерәк һәр гамәл. Мең ай буе шул гамәлне кылган кебек килеп чыга бер намаз. Һәм бу төнне ничек үткәрергә дигәндә, иң яхшысы, әлбәттә, аны гыйбадәттә үткәрергә. Гыйбадәт дигәндә безнең иң күркәм гыйбадәт ул намаз динебездә. Иң кадерле, иң күркәм, Аллаһтан иң зур бүләге кешегә ул безнең намаз. Һәм инде без таравих намазы укыйбыз, шулай ук дәрәҗәсе зур. Һәм инде без намаз укыйбыз. Намаз укырга була. Коръәннән һәм хәдисләрнең гомум мәгънәсеннән чыгып, галимнәр тәкъдим итә, тәкъдим итә, ләкин тиеш шундый рәвештә генә бүтәнчә ярамый дигән сүз түгел, әлбәттә. Ләкин иң хәерле рәвеше, иң беренче тәүбә намазы укырга, ике рәкәгать намаз укып, тәүбә, тәүбә кылу, Аллаһтан сорау, бөтен гөнаһларыбызны кичереп, синең юлыңа кире кайтам, синең юлыңа гына барырга мин ният кылдым дип вәгъдә бирә кеше. Чөнки әгәр дә безнең гөнаһларыбыз күп булса, без күп генә сорап утырсак та, ул алар кабул булмаска мөмкин. Чөнки аларга фиркә булып тора безнең гөнаһларыбыз. Икенче төр гыйбадәт ул инде кара каршы килеп чыга. Ул инде шөкер, шулай ике намаз укып, ике рәкәгать намаз укып, шөкер кылсак Аллаһ Тәгаләгә, ул шулай ук бик күркәм гыйбадәт килеп чыга. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Шөкерлеләрнегә тагын да арттырып бирермен. Чөнки Аллаһ Тәгалә без һәрвакыт сорыйбыз да сорыйбыз, бир дә бир, бир дә бир. Ә Аллаһ Тәгалә безгә күпме биргәнен без күрмибез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә уйларга мөмкин, бу кеше сорый да сорый, ә биргән биреп тора, һаман шөкер китерми. Чөнки бу аятьтә килә, шөкер, шөкерле кешеләргә арттырам дигәндә, ә шөкер кылмаган кешеләр өчен газапларым бик каты ди. Шуңа күрә Аллаһтан биргәненә шөкер санап чыгарга кирәк. Гомумән түгел, шөкер, ярар, Аллаһ Тәгалә шөкер кылам сиңа дип кенә түгел. Нәрсәләрне биргәнен төп үзеңнең нимәтләр биргән нимәтләрне санап чыксаң, бер дә артык булмый Аллаһ Тәгалә каршысында шөкер кылсаң. Һәм инде соңгы өченче варианты, ул инде ике рәкәгать намаз укып, сорау сорау белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Тәүбә кылдык, шөкер кылдык, һәм инде иң вакыт ике рәкәгать намаз укып Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә үзеңнең иң якын сорауларың белән, иң кирәкле сорауларың белән. Чөнки сорау, дога белән мөрәҗәгать итү Аллаһ Тәгалә ул иман билгесе, иманның иң зур билгеләреннән берсе. Чөнки без бер Аллаһтан гына тора икәнен аңлыйбыз һәм моны ассызыклап күрсәтәбез. Син генә бирсәң, була, син бирмәсәң, булмый. Һәм без тәүбә кылганда сорарга тиеш инде, ярар, кичерсәң, ярар, кичермәсәң дә, ничектер яшәрмен дигән түгел, елый-елый, син кичерсәң, була, син кичермәсәң, мин беттем. Һәм шөкер кылганда, син миңа чиксез шөкер, син генә бирдең бу нигъмәтләрне. Һәм сораганда да, синнән генә сорыйм, я Раббым. Син бирсәң була, син булмасаң, беттем мин, дип шундый рәвештә ихлас белән сорасаң, Аллаһ Тәгалә җавап бирми калмый. Чөнки ул турыда үзе вәгъдә итә, сорасыннар, җавап бирермен, ди Аллаһ Тәгалә. Һәм инде Кадер кичәсендә яшәгән кешеләргә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм хатыны сораган, безгә җавап рәвешендә була инде. Кадер кичәсендә яшәсәң нәрсә эшләргә инде? Һәм Аллаһ Тәгалә аңарга тәкъдим иткән дога, Аллаһумма иннәкә иннәкә гафуввун тухиббул гафва фаъфу ганни. Ул бу кыска догада әйтә, Аллаһ Тәгалә, Я Раббым, син гафу итүче, гафу итүне яратасың, гафу ит мине. Шундый рәвештә сорасак, ул күпкә хәерлерәк була, чөнки бу сөннәт рәвешендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый рәвештә сорарга кушкан. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безгә кадер кичәләрендә яшәргә, Рамазан айларын тиешле рәвештә тотып чыгарга, Аллаһ Тәгалә разыйлыгын торган рәвештә тотып чыгарга, Аллаһ Тәгалә киртәләрне күреп яшәргә насыйп итсен һәм тыйганнарыннан тыелырга Аллаһ Тәгалә безгә үзенең көч бирсен, тоткан уразалар Аллаһ Тәгалә кабул кылсын һәм шундый зур җәмәгать белән һәрберебезнең капкаларына кереп, Аллаһ Тәгаләнең иң зур бүләге булган җәннәт бакчасында очрашырга насыйп итсен.